Тәмләшаталармы? Нәрсә ашыйлар, ашап бетерәләрме? Бүген Мәгариф министры Биектау мәктәпләрендә туклануның ничек оештырылуын килеп күрде. Әлдермеш авылы мәктәбендә 100дән артык бала укый. Башлангычлар бушлай, өлкәннәр түләп ашый. Үзләрендә пешерәләр. Бәрәңгене яраталар балалар. Авыл балалары бит инде. Токмаш яраталар балалар. Котлетларын илән ашы. Ну, менә тураган итне бик яратып бетермиләр, конечно. Яңа пешкән кайнар аш китереп җылытканга караганда яхшырак әлбәттә. Тик республиканың 85% мәктәбе генә үзендә пешерә. Мөмкинлеге булмага күрә. Әйтегендән доготовочный әзерләп бетерү цехларына алып киләләр аны. Шунда алып килгән җылыталар. Ничек булмасын, бала тук булырга тиеш. Сентябрьдән башлап Мәгариф министрлыгының кайнар линиясенә әти-әниләрдән мөрәҗәгатьләр килә. Сыйныфлар җилләтелми дип, балалары сәламәтлеге өчен борчылучылар да бар. Республика җитәкчелеге чарасын күрә башлаган. Балалар авырмасын өчен быелны Татарстан мәктәпләрендә менә шундый аппаратлар, рециркуляторлар куела башлаган. Аның өчен бюджеттан өстәмә акча бүленгән. Ул һаваны сафландыра, вирусларны үтерә. Шуңа да аны балалар күпләп йөри торган урыннарга, спорт залларга, ашханәләргә, коридорларга урнаштыралар. Бу җайланма һәр мәктәптә булачак ди министр. Казнадан 77 миллион сум акча бүленгән. Санитар таләпләрне үтәү шарт. Ул чакта укытучылар да, укучылар да сәламәт булыр. Әлегә укытучылар еш авырый ди атаналар. Шуңа күрә дистанцион укуга күчермәсләрме дип борчылалар. Мәктәпләрдә 60, 70, 100 укытучы булса, 5-6сы авыртса, калганнары аның дәресләрен үткәрәләр. Авырта башлаган сайын изоляциягә китеп, ята башласак, бүлмәләрдән чыкмый башласак, өйдә бит тагын зур проблемалар килеп чыгарга мөмкин. Традицион формада дәресләрне үткәрү укытучылар өчен дә, балалар өчен дә иң беренче чиратта әти-әни өчен дә зур шатлык. Әлегә билгеле таләпләрне үтәү зарур. Туклануга килгәндә гозерләр булса, әти-әниләр комитеты шундук тикшерә ала. Министр да тикшерүен дәвам итәчәк. Биектау районыннан Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.